Яңа сәхнәгә менеп җырлау аеруча дулкынландыра. Режиссер Марина Ясельскаяның Алафузов театрына төзекләндерү эшләреннән соң беренче килүе. 19 гасырда сәүдәгәр Иван Алафузов салдырган бинада реставрация эшләре узган ел башланган иде. Хәзер монда яшьләр өчен арт-резиденция эшләячәк. Бу Созвездие йолдызлык фестиваленнән үсеп чыккан сәләтле яшьләр өчен иҗади мәйдан булачак. Күңелләр хисләр белән тула, һәрбер адым белән атлап, бу театрның безнең икәненә ышанып, монда яшәү безне күз алдына китереп, без горурланабыз, сокланабыз һәм бик бәхетле. Бинаның яңа тарихы аны тулысынча яңартудан башлана. Алафузов театрын реставрацияләүне Рөстәм Миңнеханов та хуплаган иде. Татарстан президенты сәләтле яшьләргә ярдәм итәргә һәм креатив мәйданчыклар булдырырга кирәк дип саный. Театрның тарихи чалымнарын саклап калуда бурыч итеп куела. Заманча җиһазларны иске бинага урнаштыру җиңел булмады ди төзүчеләр. Хәзер залдагы 330 утыргычны идән астына яшереп була. Оркестр шыкыры да күтәрелеп, сәхнә белән тигезләшә торган. Здесь планируется Резиденция белән бер генә кеше идарә итмәячәк. Үз эшенең осталары булган белгечләрне чакырып, сәнгать советы төзибез. Яшьләр белән алар эшләячәк. Алафузов театры бик күп серләр дә саклый. Дөрес булса, шундый риваять бар. Имеш театр бинасында өрәк яши. Әмма хуҗалар бу мәсьәләне хәл итү җаен тапкан инде. Если привидения хорошие, мы с ними подружимся. Арт-резиденциядә йолдызлык яшьләр генә түгел, бөтен республикадан егет-кызлар иҗат итәр дигән өмет бар. Район үзәкләреннән килеп концерт куярга, заманча студиядә җыр яздырырга да була монда. Танылган иҗат коллективлары яшьләр өчен Татарстандагы беренче опера студиясе дә ачылачак. Эта площадка в каком-то смысле уникальна. Бу мәйданчыкны мин уникаль дип атар идем. Еш кына Созвездие йолдызлык фестивалендә җиңгәннән соң яшьләр алга таба нишләргә дигән сорау алдында кала. Биредә алар дөнья күләм дәрәҗәдәге иҗади проектлар эшли алачак. Йолдызлык арт-резиденциясен ачу тантанасы 27 августка билгеләнгән. Илгиз Шәкүров, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.